Тукай бишмәте. Толстойда минем һич эшем юк. Пушкинда да минем юк кайгым. Дөньядагы барлык биектән дә биегрәк минем Тукайым. Сүз булсынга сөйләү түгел бердә, һич әйткәнем түгел сүз юктан. Биекләр күп, Тукай берәү, миңа мең мәртәбә якын үз Тукай. Гоголь булса ни дә Лермонтовны, аермасы миңа юк аның. Мин Гогольнең шинеленнән түгел, ишмәтеннән чыктым Тукайның. Шигырь итеп ятлыйм бу дөньяны, көй ытамын көндә, сүз ытам. Шигырь тыгам, Тукай кыйблам минем, мин Тукайга карап йөз тотам. Башка халыкларга катышым юк, бүтән милләтләрдә юк кайгым. Мин туялмам җырлап үз халкымны, мин туялмам җырлап Тукайны.